Yeniden şinbə hem yeniden yıldızlıq mizgiləri tapşırığı sizni ekranlar qarşına şoqıra. Hayırlı günler, hürmetli tamaşaçılar. Hem biz yıldızlıq mizgiləri boyunca səyahətimizni devam ederiz. Şatlanğanның da jır, мұңайғанның да jır. Jır her vakit bizge yardımga keladi. Hem jır turunda barısında biluvchi bugün bizning tip geroyimiz. Hürmetli tamaşaçılar, tanıştırığa aşığam. Gerda vokal ansambli жетекчisi Көп sonlı Созвездие Yıldızlıq Festivalinin laureatları, jır nominatsiyasında laureatları жетекчisi, alarını yaratıp üstürgen Бейіктау rayonunda hizmet etуші Gülnar Ildar kızı Galeulina. Gülnar Ildar'ın исәнмесез? Исәнмесез, Марина. Гадәти сораулар сезгә дә бирәм инде. Менә Созвездие Йолдызлык фестиваленә ничек килеп эләктегез? Үзегезнең тормышыгызны ничек аның белән бәйләдегез? Әлбәттә, Созвездие Йолдызлык фестивале турында сөйләшкәндә, үзегезне җырда ничек таптыгыз һәм инде менә ничек ул авырмы, җиңелме йолдызлар үстерү? Мәктәпне бетергәндә мин җырчы булырга хыялланган идем инде. Ләкин укытучы булып китүемә һәм гомумән вокал укытуыма мин бик шатман бүгенге көндә. Гел талантлы балалар күп. Созвездие бит 2000 елда барлыкка килде. Ул елны мин Арча педколледжының музыка факультетін бетердем.
Һәм мәктәпкә килеп эшли башладым. Һәм безнең бик талантлы егетебез Алтунян Аршак, без аның белән иң беренче адымнарны атнадык дип әйтсәң була инде созвездиегә. Шуннан бирле менә шулай ничек урысча әйткәндә заражаться итеп калдык инде. Ел сайын көтеп алабыз, ел сайын әзерләнәбез. Менә Созвездие Йолдызлык фестиваленә мин бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Чөнки бу Созвездие фестивалендә мин үземнең педагог буларак үсешемне таптым. Менә педагог буларак, әлбәттә, ул балалар белән һәрбер аерым бала белән аерым эшләү кирәк. Шулай бит? Һәрбер балага үз подход, аның теге тембрын табып, аңа хас җырларны сайлап алып, ул процесс ничегрәк бара сездә? Әйтеп киткәнемчә инде Аршак без әле Созвездие нәрсә икән белмичән дә кирип киттек бу фестивальгә Аршак белән. Аннары соң бик талантлы кызым булды минем Галина Шайхетдинова. 10-11 елларда зональ этапта беренче урын лауреаты булган кызым, Моңлы сандугачым. Аннары соң алар икесе дә музыка көллиятен тәмамладылар. Һәм инде менә әйтәсем килә, минем иң талантлы балаларымның берсе, иң беренчеләренең берсе, Биектауга күчкәннән соң Әдилә Зиннатуллина. Әдилә бик тырыш бала. Без аның белән башта менә гел созвездие үтүгә работать над ошибками дип әйтим инде. Шуларны карап чыгабыз да. Аннары соң яңадан репертуар сайлыйбыз. Репертуарны искерәк, онытылганрак җырлардан сайларга тырышабыз. Тавышына туры китерерлек итеп.
быел мин эшне былтыр әйтәсем килә, Әдиләм минем пирамидада ук беренче урын алды. Мин бик горурланам аның белән. Һәм созвездие бетүгә, пирамидада концерт булуга, без аның белән инде утырып, вокальный ансамбль, Герда вокаль ансамбленә да, триога да, һәм башка солистларга да репертуар эзли башладык. Шуннан шул репертуарны тормышка ашырдык, бераз гына кайсындыр үзгәрттек, кайсындыр яңарттык, аннан соң җәй буе минусовкалар яздырдык, костюмнар өстендә эшләдек. Без балалар белән аны бергә эшлибез. Мәсәлән, трионның костюмнарын алар үзләре уйлап тапты, һәр модельләрен дип әйтим инде. Менә шулай бара безнең процесс, бездән менә Центральный дом культурада безнең вокальный студия кебек нитәбез, шөгыльләнәбез. Шунда анда ансамбльләрдә, кечерәк ансамбльләрдә мин башлыйм. Беренче кичкенә ансамбльләрдән садик балаларыннан бер тавышка җырларга өйрәтәм башта. Аннан соң менә быел мин алып килгән идем Искорки вокаль ансамблен. Ләкин әле алар созвездие уровенена менеп җитмәделәр. Но без барыбер дә тырышырбыз дип беләм. Герда уровенена, менә шул трио уровенена менгезеп җиткезермен дип беләм, аларны да Алла бирсә. Деды, что путь прошли великий до победы. Спасибо вам за мир над головой. Спасибо вам за счастье и покой. Пусть салюты гремят, пусть оркестры трубят, пусть на солнце знамена горят, пусть проходят с нами вы навсегда, пусть сияет победы звезда, пусть сияет звезда нашей славной победы звезда. Спасибо вам, родные наши деды, спасибо вам за мирные рассветы. Мы подвиг ваш, как знамя над собой, сквозь годы пронесем над головой. Спасибо вам, родные наши деды, за ваши задушевные беседы, за песни о дороге фронтовой, о чести и о славе боевой. Пусть салюты гремят, пусть оркестры трубят, пусть на солнце знамена горят, пусть проходят года, с нами вы навсегда, пусть сияет победы звезда, пусть сияет звезда нашей славной победы звезда. Пусть салюты гремят, пусть оркестры трубят, пусть на солнце знамена горят, пусть проходят года, с нами вы навсегда, пусть сияет победы звезда, пусть сияет звезда нашей славной победы звезда. Пусть сияет звезда, пусть сияет звезда, пусть сияет звезда нашей славной победы звезда. Нарилдарым, әмінә сіз балалар белән күбесенчә нинди жанрда, нинди манерада эшлисез? Әлбәттә, созвездие йолдызлык фестивале ул бит эстрада фестивале. Тик менә
катнашучыларның күбесе академик вокал нигезе белән киләләр. Сез ничегрәк эшлисез? Миндә шул академик вокалга таянам, чөнки ул иң дөрес җырлау ысулы дип беләм мин. Ләкин вот бар балалар, алар инде кичерәк группада, алар теге урта группада бар инде. Аларга тавышлары буенча алар эстрадный вокалистлар. Аларга берничек тә академический вокал куеп булмый. Ләкин ысулларын, сулы шалуларын, авыз ачуларын алар барысы да шул академический вокалга нигезләнеп өйрәнәбез инде. Димәк, мин дөрес аңлыйммы? Һәрбер баланы академик вокалга өйрәтеп булмый. Юк, булмый. Димәк, Һәрбер баланың тумыштан ук ул яисә эстрада вокалы, яисә академик яисә халык вокалы. Халык вокалын башкарган, халык җырларын башкарган җырчылар, димәк, академик вокалында җырлый алмый. Юк, җырлый алалар. Җырлый ала. Ул даже халык җырчылары да бер таяна академик вокалга. Ләкин менә ничек дип әйтим, приемнары икенче төрлерәк. Һәрбер балага үзенең ничектер подходы бар дип әйтим инде.
Менә сезнең студияда ничә бала шөгыльләнә? 50-дән артык. Ничек һәрберсе өчен вакыт табасыз сез? Авырмы ул? Үз эшеңне яратсаң авыр түгел. Ләкин инде иртәнге 8-дән кичке 8-гә хәтле эшләргә туры килә. Созвездияларыннан 9-дан да иртә кайтып киткән юк. Гаиләгез ничек карый сезнең хезмәтегезгә? Гаиләм әйбәт карый, алар аңлыйлар мине, шуның аркасында да шундый үрләргә ирешә алам дип тә аңлыйм инде мин. Чөнки өйдә поддержка булмаса, анда әйбер булмас иде ул. Гөлнар Илдаровна тик кызлар турында гына сөйләде бүген. Төркемендә малайлар бар микән? Һәм инде алар турында сораганнан соң тагын бер сорау. Гадәти сорау. Созвездие йолдызлык фестивалендә иң истә кала торган мизгел ул нинди? Әйдәгез, шуның турында белешик. Җырлый торган егетләр дефицит инде ул. Нәрсә дип кенә әйтсәгез дә, минем барыбер бар. Менә быел беренче кичкенә группада Данияр Шакиров бик әйбәт кенә чыгыш ясады, ләкин без әле үтә алмадык. Әмма безнең барысы да алда әле. Һәм 2 егетем бар. Әле алар беренче ел гына килделәр шөгыльләнергә. Әйбәт кенә шөгыльләнеп киләләр. Аллага шөкер. Бәлки әле созвездие сәхнәләрендә дә күрербез дип ышанам. Ә инде иң якты, иң күңелле, иң матур көнемне әйтәсем килә быелгы Теләчедә үткән зональ этапның гала концертында булды. Чөнки минем балаларым, матурларым мине гел бәхетле иттеләр. Чөнки минем балаларның быел 5 беренче урын һәм 2 икенче урын булды. Мин аңа әйтеп бетергесез шатмын. Әфәрин, котлыйбыз. Менә сез дә балаларның матурларым, аппакларым дип әйтәсез. Име сизелә тавышыгыздан да, күзләрегезгә караганда да балаларны чыннан да яратасыз икән. Минемчә, дуслар, балалар бәхетле булсын өчен, балалар уңышлы чыгышлар ясасын өчен аларны яратырга кирәк. Һәм җитәкчеләр дә, Гөлнар Илдаровна да беренче чиракта шуның турында күп тапкыр әйтте.
Николаевна, тапшыруыбызның ахырында нинди теләкләр юлар идегез? Менә тамашачыларга, Созвездие йолдызлык фестивалендә катнашучыларга, җитәкчеләргә, бәлки, әни әтиләргә нинди теләкләрегез бар? Звездезда катнашучы балаларга мин гел уңышлар гына телим. Менә шушындый матур сәхнәләргә чыгыш ясау ул үзе бер бәхеттер дип беләм. Һәм укытучыларга, педагогларга мин түземлек телим. Чөнки әкренләп түземлек белән барганда зур үрләргә ирешеп була балалар белән. Менә шулай, хөрмәтле тамашачылар, барлык катнашучыларга уңышлар, сезгә тамашачылар якты чыгышлар, якты концертлар, безгә инде тырышлык, түземлек һәм алга таба матур тормышка ышаныч. Менә шулай. Безнең белән булыгыз, исән-имин булыгыз. Очрашканга кадәр.